Әйләнә тирәләге табигый процесстар, буран койындар, ел давылдар, аномаль эҫелек яисә көслө ямгыр, янгындар кайдалыр бара, ләкин безгә генә кагылмай дигән уйдар селпәрәмә килә. Табигать кешелек дөньяһына асулангандай үсен яшермәй, уны ергә төрле катаклизмалар кыяфәтендә ебәрә. Ошыга тиклемдә янгындың хәүефле булуын безнең халык билдәләгән. Мәсәлән, бурдан кала, уттан калмай, уттың ялы койрыгы юк дигән әйтемдәр мөгаенда шунан торып калгандыр. Ләкин янгындың масштабы шул тиклемдә киңәер һәм утка каршы әзерлектең самалы булуы үден һиздертер дип кем уйлаһын. Гадәттә, Рәсәй төпкөлендә проблемаларның күп булуын гадәттән тыш хәлдәр күрһәтә. Бернисә ел рәттән кабатланган курылык шул усырда кайһы бер кешеләрнең явапһыз булуы янгын проблемаһын киткенләштерде. Узган елларда урман, кырдар, таулар, яландар янһа, быел Кызыл Әтәс яйлап кына авылларга якынлашты. Ә күрше Елайыр районында ул бөтенләй тулы хакимлык итте. 8 йорттың башына итте. Август урталарында Семен, Байыш, Карамалы, Баймырда авылларында ла уяулыкты тезгенләргә тура килде. Янгын хроникаһына тагы бер тапкыр күз һалайык. Ауылда итне туктатып булмай хәзер булмай инде айталар. Ну, из-за жаркой погоды и большого ветра, значит, удержать и локализовать вовремя не получилось возможным. Вот сегодня вот вторые сутки работают лесному фонду, я думаю, особо такой ущерб не нанесен. Потому что пожар низовой, беглый. В основном горела трава. Иштен хоң сакыртып алдылар кескен. Сағат 12 сәгатьтә килешләнек. Жеминускеде коткардык инде шитай ишта. Бүген 6 кеше килдек. Бүген уже беренче көндәр һәм түгел. Кемдең кем икәне авыр сакта беленә диләр халыкта. Шуның ише каза кешеләрдә я берләштерә, я талаштырып та куя. Янгындан һуң йодрык төйнәмәйдәр тиһәләр дә, гаип эзләүчеләр күбәя. Авылларда сыккан янгындарга карата фикердәр төрлесе. Ярдәм һуңланы, чөнки әгәр дә алдан Баймырданың биләмәләрен, авылдың биләмәләрен һаван менән 2 тапкыр урап һөреп сыкканда, бындай хәл кабатланмасын. Менә күреп торабыз дигез. Хугыш үткән һымак. Бөтә ердә янгын, бешәнлектәр, кешенең әдерләп утыртылган бешәннәре янып юкка чыкты бит инде. Бүген янгындарның самаһыз котыруы һәр кемне хайран итә. Элекке кебек был яуаплылыкты үз иңендә һөйрәгән колхоз-совхоздар юк хәзер. Һәр кем үз мөлкәтенең хаклыгы өчен үзе явап биргән вакыт. Гомумән, бүген янгын һундыру өчен кем яваплы? Уның ниндәй дә булһа структураһы бармы? Бар федеральный уровень, региональный уровень и муниципальный уровень. Например, муниципальный уровень, да, конечно, безнең район территориясында безнең пожарный частьтан башка һәм төбендәге отряднан башка профессиональный спасательләр юк район территориясында. Но бездә шул граждандар оборона системаһы буенча тоже самый структура, например, администрациялар эшләй гадәттән тыш хәлдәр һәм пожар хәвефсезлеге буенча комиссия. Ол координирующий орган битендә. Шуның постоянно действующий орган. Мен, например, представляю вот этот постоянно действующий орган управления гражданской обороны. Шуның бар әйтте үтем битендә единый диспетчерская служба турында ол орган повседневного управления. Шуның килә сила и средства. Но безнең районда баягы профессиональный сундай нәмәләр булмагас, ул создается на базе, то есть ниндәй организациялар безнең районда бар, шуларның базаһында создавать ителгән нештатные аварийно-спасательные формирования. Бүгенге көндә һәрбер руководитель ул кем кого представляет беләләр, 12 служба создавать ителгән. Мына бездә шундай гадәттән тыш хәл килеп чыкты гына, һәрберенең бурычлары бар. То есть шул службаларның руководители, например, должны үзләренең приказы менән шул нештатный аварийно-спасательный формирование создавать итәргә, уларны
обучайтерге и өреттерге тейс төрле сервисен гадәттән тыш хәлдәрдә нисек действие эшләргә инде нисек шул гадәттән тыш хәлдә бөтерергә. Бездә кешеләр таркау, бәлә уртак килгән дигән караш юк ди белгечләр. Мәсәлән, шул ук Карамалы авылында ут таудан тәгәрәп төшкәс кенә урындагылар уның етдилеген аңлаган. Оперативный группасы без унда карап, белеп, нисек туктатырга була, шуның МТС-тың тракторын сагардык, Жандир даже импортный трактор йөрүне, уны даже тауга менеп, ирендеккә менеп бозып төштүк дөресен әйткәндә. Шуның ПМК-ның 150 с плугом, шул ук Баймаклестың 150 с плугом, шул техникалар сыктылар. Хәлдән килгәнсә, ну менә баягы табигатьтә шундай эффектләрен ел күтәрүне, хүндер бүтүп барган җирдән кайырларын ел күтәрелеп, кире таралып китәләр. Минең уем буенча иң пассивный Карамалы авылының халкы булды. Потому что үзем монда булдым. Шулык буна нәмә буенча Баймырданың каберлеге буенча. Әле ут уның эргәһендә аккан һауга йетмәгәнене, онда бер унлаган кеше торайын мен барып киткәндә, шунда именно уже караңгы төшүп барайны, һаудан үтмәс ул дип тора. Карамалылар почти 3-4 үй һайын трактор утыра, үзләрен честный. Шуны 2 трактор достаточно МТЗ плуг менән. Шуны килеп кенә ярты сәгатьтә 2 трактор ут үтмәслек уратып сыгырлар иде. Һәр бер вакыйганың артында я табигый стихия һәм кеше факторы тора. Был осракта табигатьтең кырка үзгәрүен, көндәрнең үтә эфе торуын кешеләр һизмәй кебек. Табигатькә сыгалармы, бесән сабырга баралармы, именлек саралары шунда ук онытыла. Был тирәлә янгын кагылмаган бер тауда яланда калмаган. Иң кызганысы шул, ут Баймырда авылының зыяратында аямаган. Әрвахтар йорты янып көл күмергә әйләнгән. Böyle kadar buldurması için inktöde her kim özü besen sabamı, şırpı menen buluşamı, demek ki tartamı her kim özü qarab kontrol ettirgəti. Çünki mana bilgiskine şırpınan da demekten ıstığından da yanğısıp ketebetindi. Bunun sebebi men oydayım bütələ kişi faktoru. Demek ki tüpçükləri ot menen hak kullanma sebepleri barala oşu yangının sebepleri buldu. No yıl kıştı arkasında Tatlıbay bilemeyinde sıkan ot tit aralat taraldı. Ama bu yangına karşı kuruşu için bizden gражданский aparat sistemi көтәрелді. Мен işçi tağbirde ettim. Bizden rayonda oşu sistemi işley. Янгын менән көрәшү уның эҙемтәләрен бөтөрүдә лә төп көсөргәнешлек район бюджеты еңендә. Ягъни яңы сыккан закон буенча власть төбәктәргә тулы хукук биргән. Ут кайда сыккан, уның өчен урындагылар явап бирә. Ә утлы стихияга каршы көрәшү өчен кайдан аксалуу юлы закондың бер статьяһында ла өйрәтелмәгән. 90 yıllarda tiklem benim her bir tege avullarda buldu. Vietnam'sına pazarına komanda tepedeydi. Bu kolhoz safkozlar tuttu. Uderinin sağanakları menen onları pazarına maşını keminde 200 kişi hem tege nimelep kurulası turun resursları buldu. 90 yıllardan alıp benim ekonomik ölüşünde көп özgärişler buldu. Hem kayı bir hacayist ve kayı bir предприятиялар yokka çıkarıldı. Bugün günde Beden rayonunda bete 12 başarılı komanda haklap kalındı. Avullarda. Bu komandalar tutunalar, emin avul halkının hakimiyetinin sredstvarına kayı bir orada var bunu. Mesela işi de частное предприятие Филинан Александр Тота. Demek kimden aksağı var şul tutayında? Kimden aksağı var da nöbet именно şunday bedgenime задача koyulgan işte şol nimelerde haklap kaldırga. Hem sıkta hedirge bakta yanı zakon. Yenisi zakon federalni o осознание добровольной пожарной охраны деп айтады. Ошо закон боюнча biz
һәр бер авылда тотырга тәҗрибә үдердем. Добровольная пожарная команда, добровольная пожарная дружина дип әйтәләр. Элекке система. Но әмма был законда каралмаган финансовый ягы. Бөтәһе теге авыл халкына хакимиятенең район бюджетка юнәлтелгән. Шуга менә бүгенгә ул средствалар каралмаган, әмма безнең район хакимияте тарафынан определенный средствалар бүленде. Мәсәлән, Юмаш авылында бүгенгә добровольный пожарная команда тотыла. Ничә кеше инде ул ирекле дружиналарда? Кемендә 3 пожарный, 3 водитель булырга тиеш. Чтобы нормально организовать иттерсен службаны. Баймак калаһында 14 шәһәрдә 3 пожарный автосистарна һәм бер автолесенция. И һәм Төбен авылында республиканский бюджеттан тотыла 2 пожарный машина. Но балар безнең өчен район өчен аз. Но 100% прикрытие булган өчен безнең Баймак районында бөтәһе 47 пожарный команда һәм дружина создавать итергә тиеш бел. Шул вакытта бит тулынса хаклай алабыз. Ләкин авыл биләмәләрен генә исәпкә алганда, янгын хәвефсезлеге саралары тиктәләгән авылда гына бар. Ут сыга калһа, башкаларга ситтән ярдәм көтүдән башка әмәл юк. Яздан вопрос күтәрдек. Менә первичный, менә бездә, например, районный администрация 60 комплект шул ранцевый огнетушитель берничә ел элек алып, пожарническая листикларга бирдек. Вдруг теге использование шундай случайларда. Но уларның уже хәзер сроклары үтеп бара. Хайлары бозулар баягы уже. Алмашка юк инде. Но шуга без хырау койдык, чтоб менә авыл биләмәһендә ут сыкка, шунда местные силы сразу начали уже, пока райондан основные күчләр килеп беткәнсә, приступили и по возможности устранили или хотя не дали распространяться в этом случае. Шуга примерно условия хотя бы 5-6 шул ранцевый был эффективный средство, ранцевый огнетушитель. Береке емкость и береке мотопомпа. Шул нәмәләр хәзер бүгенге көндә берничә администрацияны алды, например, Кусейда бар, Семеновскийда бар, Татлывайда бар, 3 штук, 4 штук, Мокас администрациясында бар. Но пока шул вопрос буенча алга китеш юк. Авыл кыйммәт торамы, шәйбердәр алу, әйтәйек, авыл биләмәһенә күпмегә барып төшәсәк. Минем информация буенча, финансовый управление буенча алган май айында бөтә безнең администрацияларның да 3-4 алырлык хәлдәре бар инде. Шул мотопомпа, хотя бы берәр 3-4 ранцевый огнетушитель алырга хәлдәре бар инде. Якынса күп максатлар. Но 3500-дан 6000-га тиклем бер комплект ранцевый огнетушителдәге мотопомпа 6000-дан ибосы китә. Шулай да бәлә агас башынан түгел, кеше башынан йөри. Бүген дә янгын булмай дип беркем дә әйтә алмай. Әгәр дә ошондай бәлә һезгә килде икән, кайда мөрәҗәгать итәргә? Кемдән ярдәм һорарга? Система связи көчле, һәрбер почти бөтә авылларыбызда безнең телефоннар, былай телефоннардан башка мобильный телефоннар да бар. Безнең районда уже никайда сообщать керек, единая дежурно-диспетчерская служба дигән хезмәт булдырылды. Был 10 елдан башлап эшләй башланы. Хәзерге көндә требованиялар буенча техника менән, аппаратура менән, бәйләнеш средстволары менән обеспечение ителгән. Ул Баймакта пожарный 14-нче пожарный часть менән бер зданиеда урнашкан, уның телефондарын даими рәвештә район газеттеріне беріп тұрабыз битінде. Әгер керек болса бүгінгі күнде, например, мобильный телефон аша любой точканан 112 или 001 хандары менен чыгарга бола. Былай стационар телефоннарга инде 21230 и 22010.
Ел һайын ҡабатланған янғындар буйынса һығымта бер. Ауыл биләмәләрендә утҡа ҡаршы торырлыҡ көстәр самалы. Был тәңгәлдә аҡса юҡлыҡҡа ла һылтанып булалыр. Тик кеше ресурстары ниңә үҙе ҙур көс була алмай? Унан һуң алма беш ауыҙыма төштөп йәшәгән замандар артта ҡалды. Әгәр ҙә был проблемалар бөгөн хәл ителмәһә, уның тураһында иртәгә лә баш ватырға тура киләсәк.